Вот, 2 норки. Дезинфекция ясаучылар куе үлән арасыннан да күсе ыясын әллә каян күреп ала, әлеге урынга агу салып шунда ук каплап куялар. Бу кимерүчеләргә каршы көрәшнең төп усулы. Белгечләр бу эшне ел сайын башкара. Профилактика быел апрель уртасында башланган. Май айы табигатьнең матурланган һәм яшелләнгән чагы, ләкин тирә-юньдәге гүзәллеккә сокланыр алдыннан үзегезнең сәламәтлегегез турында да кайгыртырга онытмагыз. Нәкъ менә шушы вакыт талпаннарның иң активлашкан чагы. Бүген Акыш күл янындагы мәйданда аларга каршы көрәш башланып китте. Белгечләр аларга каршы көрәшү өчен менә шундый махсус сыекча тутырылган генераторлардан файдалана. Акыш күле буенда бүген шундый 4 генератор белән эшлиләр. Әлеге җайланма пар сыман махсус сыекчаны 13 метрга кадәр сиптерә. Хезмәткәрләр саклану киемнәрендә респираторларда йөри. Агу кешеләр өчен дә зыянлы. Мондый гамәлдән соң талпаннар юкка чыга. Берничә көннән белгечләр бу урынга килеп кабат тикшереп карый. Мы начали обработку с апреля месяца. 13 апрельдә эшне башлап җибәргән идек. Тик бик мөмкинлек булмады. Явым-төшем ирек бирмәде. Профилактика өчен ким дигәндә 3 көн яңгыр яумаска һәм көн җилле булмаска тиеш. Хәзер гомуми мәйданның 43%-ын эшкәрттек. Җәйгә кадәр Казанда һәм шәһәр тирәсендә күзләргә каршы 1300 талпаннарны юк итү өчен 260 гектарда шундый эш башкарылачак. Халыктан мөрәҗәгатьләр булса, кайбер урыннарга җәй көндә баралар. Кеше күп йөри торган урыннар эшкәртелсә дә, халыкка сак һәм уяу булырга киңәш итәләр. Быел 300-дән артык татарстанлы талпаннан зыян күреп табибларга мөрәҗәгать иткән. Чагыштыру өчен узган ел бусан шул вакытта 2 мәртәбә күбрәк булган. Точно так же, как в прошлом году, в конце марта. Талпаннар быел да март ахырында чыга башлады. Быел урман бөтеннән зыян күрүчеләр саны республикада 300-дән артып китә. Ә узган ел бу сан 700-дән артык иде. Татарстанда 8000 кешегә профилактика ясалачак. Үз изоляция режимыннан соң халык табигатькә чыгачак. Төп киңәш урманга барганда тәнне тулысынча каплый торган ябык киемдә булырга. Урман бите җирдән өскә үрмәли. Шуңа аякларны аеруча сакларга кирәк. Ә инде талпан кадалса, кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итегез. Илдар Сафиуллин, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.